Митрәй авылы мәдәният йортында бер төркем хатын-кызлар маскировка сеткасы үрү серләрен үзләштергәннәр. Башлап ут күршеләребез Актүбә шәһәренә барып тәҗрибә уртаклашып кайталар. Иң авыры сетка табу була. Төрле җирләргә заказ биреп кайтарталар. Спанбонд дигән материалны алырга район администрациясе ярдәм итә. Эшне башлап җибәрү авыррак булса да, бер өйләнгәч 2 көнгә бер сетканы үрү берни тормый башлый аларга. Бу игелекле эшне авыл мәдәният йорты директоры Әнвәр Сәгъдиев башлый. Махсус хәрби операциядагы егетләрнең үтенечен аяк астына салып таптап булмый бит. Өйрәнеп кайттык, үзебезнең авыл апаларына әйткәч, алай соглашаться иттеләр, беренче көнне үк чыктылар. Эшне бүлештек, кем нәрсә булдырала. Именно шулай 2 көнгә берне үреп торабыз. Бара инде шулай экрангә. Алла берсә тагын сеткалар кайта. Инициативаны бик күп авылдашлар күтәреп алалар, үзләре белән оныкларын да алып киләләр. Бу дөньяда кеше гомереннән дә кыйммәтлерәк тагын нәрсә бар соң? Бу сетка безнең күпме гомерләрне саклап кала. Күпме солдатларыбызның, безнең балаларыбыз алар, кемнәндер әтиләре, кемнәндер уллары, кемнәрнең оныклары. Алар бит күпме гомерне саклап калалар. Блиндажларны каплыйлар, танкларны, машиналарын каплыйлар. Бу бик кирәкле әйбер. Махсус хәрби операциядә Митрәй егетләр дә катнаша. Аларның исән-сау өйләренә кайтуларын теләп башкаралар бу эшне. Махсус операциядә безнең инде үзебезнең авылдан да берничә егет катнаша. Үземнең инде укытып чыгарган укучым Алмаз шушы операциядә һәм инде башкалар да инде шушы балаларны инде исәнлеген тәэмин итү өчен без шушы эшкә кушылдык. Сетка үрүчеләрнең теләкләренә без дә кушылабыз. Дөньялар тынычланып, егетләр исән-сау туган якларына әйләнеп кайтсыннар иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.